Боланлы олында ғөмір етуші Инжи Жиханшиныға 27 еш, қораптырышқа 8-9 ешкіне берірлік өзіне. Болалар шәбір қотлы, сомими қышшығыл, қонақлар келгеніне ойыруша yorata. Psiler var, etler var, petiler var. Yalan yaşatam alarını. Toklar yaşatam. Peti bilem. Psiler kup. Usumda şlip. İde yuvam. Kır yuvam, sosal yuvam ben. Bir vaqtda da yüzden yılmayı ketmeyen kız мәңгеге болашақ elinde yaşap қалған. Инжи ошу нәфрет, хөсетлік һәм 200-лік кебек әйберләрнең нәрсә икәнен дә белми. Оның өчен дөнья якты кояш нурларыннан гына тора. Мен şükür söyleyeyim ben. Kış baba söyleyeyim ben. Kup kese kış baba ben seni karatam. Balarını. Esemle yazdım ben. Uçuklarımla. Kafon. Jalamin tutunlayım. Yarattık, üstürdük. Hazır suyunup kine tıram. Bütün babaylarım öldü, bir üzüm kaldım. Hazır ol mine ipteş. Bütün işini işli, buluşa. Çirilegende su alıp kile, çay alıp kile. Инжи курчаклар белән уйнарга, бисырдан төрле әйберләр ясарга ярата. Өйдәге гөлләргә су сибә, йортны җыештырырга булыша. Ош су бүлмәсендә әнисе белән кайнашырга да ошый үзенә. Уенчы гитара, кечкенә гармонда көйләр чыгара. Моңланып, уйланып утырган Инжи шул арада дөньясын онытып, башка шөгыльгә дә күчәргә мөмкин. Orada bilagine ayırılarlar. Bulay нәрсә ул математиканы белмейді, укырга белмей, калган эшләрне, башка ниләрне барсын да белә. Матур сөйләшә ул. Ул эшли, ул гел нитеп тора, гел эшләп тора, гел бер нәрсә ясап тора. Чирләгәндә кырыннан китми. Димәгән сез Инҗинә кайтканга сөенеп туямысыздар. Ае, сөенеп туялмыйм мин хәзер. Мине иптәш булды хәзер. Инжи бик тере бала, бүтән нәрсә белән кызыксына. Даун синдромлы балалар кызыксынучан, ошык, аралашучан булалар бит. Авырып ятканда, чынаяк белән су алып китереп ишертерлек, ярату белән терелтерлек кешем бар янәшәмдә. Инҗимне алып кайтканга, томчы да үкемем ди разыя апа. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.